Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. 2024 елның 10 гыйнвары зәйдә зур вакыйга белән тарихка кирип калды. Изге Троица ширкәвенә беренче тапкыр Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл килде. Бу Зәй районында яшәүче православие христианнары өчен онытылмаслык хатирәләр булды. Зәйнең православие динен тотучылар өчен Раштуа көннәре тарихи вакыйга белән билгеләп үтелде. Изге Троица ширкәвендә Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл илаһи литургия үткәрде. Изге Троица соборына теләге булган һәркем килә алды. Православие динендәгеләр Россия гаскәре һәм илебез тынычлыгы өчен дуга кылдылар. Илаһи литургиядә район башлыгы да катнашты. Ул митрополитка Зәйгә булган сәфәре өчен рәхмәтен белдерде. Разиф Кәримов үз чыгышында районда 7 ширкәүнең эшләве һәм гыйбадәтханәләрне тургызу буенча зур эш алып барылуы хакында аерым билгеләп узды. Традиции добрососедства, сложившиеся в нашем районе в течение длительного совместного проживания представителей различных культур и религий, сохраняются и в настоящее время и являются примером особой заботы органов муниципального района. Район башлыгы югары чиндагы дин әһеленә Крестово-Воздвиженск ширкәве сүрәтләнгән картинаны бүләк итте. Митрополит Кирилл православие динендәгеләрне изге Раштуа бәйрәме белән тәбрикләп, илебезгә тынычлык килүен теләп, дуга кылуларын сорады. Радуюсь, что именно сегодня праздник Рождества Христова Господь Бог привел наши убогие стопы в вашу замечательную землю. И сегодня мы помолились здесь вместе со всеми вами за божественной литургией. Самого доброго, самого лучшего в жизни, чтобы Господь хранил Савинскую землю всей нашей республики, народ, который здесь живет, тружеников, которые здесь трудятся во славу Божию. Митрополия башлыгының бердәмлек билгесе итеп Разиф Кәримовка гаиләдә уку өчен изге Библия тапшыруы чараның дулкынландыргыч мизгеле булды. Надпись до сегодняшнего дня с картинками, если можно полистать, все-таки, когда у вас будет свободное время, посмотрите, повидаемся. Спасибо большое. Бу көнне тынычлык һәм сугышчыларыбыз өчен укылган дугалар илаһи литургиядә катнашкан һәркемне аерым бер мохит берләштерде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Яңа елның беренче эш атнасында Зәйдә яңа вазифаларга билгеләнүләр булды. Зәй шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары итеп Гөлнара Әхмәтшина билгеләнде. Ул элек сәламәтлек комбинаты директоры вазифасын башкарды. Энергетик мәдәният сарае директоры итеп Ольга Васильева куелды. Моңа кадәр ул озак еллар балалар вокал иҗат төркемнәрен җитәкләде. Мирный бистәсендә шәһәр мәдәният йорты директоры итеп Адымнар татар мәдәният клубы җитәкчесе Фәннур Минникаев билгеләнде. 2024 елның беренче көннәрендә районда 5 бала, шуның икесе Зәйнең балалар тудыру йортында дөньяга килгән. Бу елда туган тәүге сабыйны өенә чыгару мизгелләреннән безнең репортаж. Желаем вам самое главное здоровья, всем вашим близким, вашей семье и мирного неба над головой. Кадыровлар гаиләсен сөенечле вакыйгалары белән якыннары район җитәкчелеге тәбрикли. Ике кыздан соң 3нче бала булып туган Динарны кулына алган әтиләренең дә йөзендә бар тик елмаю гына балкый. Шатланып көттек инде. Әзерләнеп тордык. Апалары Азалия белән Амалия да кечкенә энеләре туын зарыгып көткән. Очень довольны этим. Будем помогать маме всегда и будем всегда с ним рядом. Кадыровлар гаиләсендә көтеп алынган сабый 6 гыйнварда 3 килограмм 240 грамм авырлыкта дөньяга килә. Кечкенә малай бераз соңрак туарга тиеш була. Тик ул 2024 елның беренче туган баласы булырга теләгән дип шаярталар. Не думали, что так рано выйдет. Срок был попозже, но счастливое и радостное ощущение. Это первенец, как бы 2 дочки и вот сын. 2024 елның беренче атнасында Зәйдә 5 бала дөньяга аваз салды. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.
Ел сайын көркем традиция буенча юл хәрәкәте иминлеге сагы хезмәткәрләре Зейн форум коллективын тәбрикли. Ул массыз күләм мәгълүмат чараларында юл куркынычсызлыгы темасын яктырту буенча район күләм бәйгегә нәтиҗә ясау кысаларында узды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Шушы көннәрдә Зей юл хәрәкәте иминлеге инспекциясе Зей информ хезмәткәрләрен тәбрикләде. Юл дәвамында юл куркынычсызлыгы темасын аеруча күп яктырткан масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре чакырылды. Аларга рәхмәт белдереп, алга табада бергә эшләргә дигән теләктә калдылар. Желаем всем крепкого здоровья, чтобы совместно с нами также дальше и продолжать работать. Потому что наша работа без вас просто сводится к нулю. Потому что то, что вроде мы работаем, это видим только мы, а народ видит это только благодаря вам. Шара район күләмендә 16-нчы тапкыр уздырылучы бәйге кысаларында үтте. Зей фоклары Новый Зей газеталары хезмәткәрләренә, Зей ТВ телекомпаниясе иҗат төркеменә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Шуннан да юлларның имин булуы һәрберебез өчен мөһим. Балаларыбыз да исән сау булсын, юллар һәрвакыт имин булсын. Шуңа күрә без бергәләп алга табада шушы юнәлештә эшләргә әзер. Зейн форум коллективы еллык эшкә стимул алды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Иске Зей бистәсендәге Каенкай балалар бакчасында дистә еллар дәвамында туган як тарихын өйрәнү музее эшли. Андагы һәр экспонатны кадерләп саклыйлар. Сабыйларда кичкенәдән туган илгә мәхәббәт, милли горурлык тәрбияләүне максат итеп куйганнар. Балалар бакчасы музее хакында тулырак киләсе видео язмада. Каенкай балалар бакчасындагы музейда һәр экспонатны күз карасыдай кадерләп саклыйлар. Биредә район тарихына кагылышлы истәлекләрдән башлап, элекке эш коралларына кадәр бар. Музейның тарихи йорт дип аталган залында әби-бабайдан калган көнкүреш кирәк-яраклары саклана. Biz монда балалар белән һәм әти-әниләр белән шундый истәлекләр әйберләрне җыйганык, рубельләр, старинные предметы, самоварлар китерделәр. Һәр йортта булган сандык, шиккән сөлгеләр, каба арчыклар, сырлы бәләк кебек yetkәрләр белән танышырга мөмкин. Күп еллар элек шушы бакчага йөргән балаларның фотосурәтләрен туплаган альбомнарны да саклыйлар. Без патриотизма, без нашего военного отношения, без нашей памяти к нашим воинам, нашим освободителям, конечно, мы не можем воспитать наших детей. Икенче зал сугышчан Дон исеме астында эшли. Кештәләрдә хәрби киемнәр, якташ сугышчыларыбызның хәрби бүләкләре, фотосурәтләр саклана. Экспонатларны Зей халкы бакча коллективы туплаган. Бакчада үткән белән бүгенгене тоташтыра торган тарихи почмак булуына сөенә алар. Алга табада музейны баетып, тулыландырып торырбыз диләр. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам, файдалы һәм хәерле яллар сезгә.